Кілт атлап, шундый шәп юлдан клубка барам әле, дуслар. Яңа төзекләндерүче Олы Ачасыр мәдәният йортына менә шушындый өр-яңа асфальт юлда җәеп куйганнар. Инде белгәнегезчә, Олы Ачасырда мәдәният илкүләм федераль программасы буенча мәдәният йорты төзекләндерелә. Хәзер без үзгәрешләрне бергәләп күрәчәкбез. Сәмесез кызлар, сәмесез аягыз, рәхим итегез аягыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Матур, чиста, ап-ак. Мондагы идәннәрне әллә кайчан буйсы киләдер инде, уже кукышытадыр инде. Сез сәхнә. Субханаллах. Танылык түгел. Нәбсезин сәхнә. Горки мәдәни үзәгендә диме бер дә ким түгел, зуррактадыр әле. Шулай булгач, монда теге татар эстрадасы йолдызларын рәхәтләнеп чакырырга да оят түгел хәзер. Алла бирсә. Артистлар булмабыз, менә шул кадәр генә калдымды. Бу бәдрә хисабына инде. Хисабына тагы костюм бүлмәсе бар. Уңайлы мөхитне иң беренче урында монда. Әйе, бу дөнья бит инде. Төрле кеше бар, күз алдында тотарга кирәк. Икенче катка күтәреләбез. Әйе, Олы Ачасыр мәдәният йортында икенче каты да бар. Элек анда кино будка иде. Ә хәзер нәрсә булган икәнен күрәбез. Уйлаштык та, менә шушында чәй табыны бүлмәсе ясарга булдык. Бу капиталь ремонтны клубыбызга бик озак көттек, 1-3 җиллап артыннан җөрдек. Инде күңелебез төшенкелеккә дә бирелгән иде булмас дип. Быел 16 январда беренче ремонт килеп керде. Клубыбызга әле башта барбыр ышанып җитмәдек. Аннан соңында бик эшләр бара башлагач сөендек. Анда битерделәр инде демонтаж эшләрен бик тиз барды. Безнең менә әйтеп бетерелмәс хисләр, рәхәтлек хисләре шушы клубларда рәхәтләнеп эшләргә дә эшләргә, авыл халкы өчен күбрәк күңелле әйбәт мәдәни чаралар куярга Алла бирсә, һәм мәдәният йортын 30 ноябрьдә тапшырабыз дип торалар инде. Сен сау булсак. Алла бирсә.